ишик, сақ белән суқының тауышын ишик. Сақ белән суқының бәйетін ишик. Біз суғышқаныбыз тимер уғы үшін, әнкей қорғадың бигерәк юғы үшін. Менә хәзер без Халиданың өйендә әйткәнемчә инде ул гомер буена савынчы булып эшләде. Савынчы аның зур-зур дәүләт алдында данлы исемнәре күп. Хәзерге көндә дә тик тормый. Әйткәнемчә инде ул менә шундый чараларның башында һәм клубта артистка. Артистка дип кычкырып әйтәләр, чөнки ул җырлый матур итеп, бәләкәйдән җырлый. Ул театрда уйныйлар, алар безнең народный театр исеме алдылар менә шул. Халидәләр кебек шәп кешеләр театрда уйнаган өчен безнең Ахуның клубының театры народный театр исеме алды. Менә әлеге бу Халидә турында булды. Дүрт бала тәрбияләп үстерде. Менә нинди матур дөньяның хуҗабикәсе бүгенге көндә ялгыз булса да бер җирендә кимчелекле бер урынында кеше күзенә күрсәтерлек итмичә матур итеп җыештырып, төзек итеп дөньяны алып бара. Үзенең тырыш кеше, җигәрле кеше икәнен күрсәтер өчен, көртмәленә җыю бик кыен. Аның ләвешен китереп чыгару ансат эш түгел, аңа осталык кирәк. Шуңа күрә осталык күрсәтә торган, тырышлык күрсәтә торган менә шул көртмәле ләвеше өстәлдә булырга тиеш. Хәтта шундый бер хәл булган. Көртмәле ләвешләре булмады дип, кызларын җитәкләп кайтып киткәннәр. Димәк, алар безне хөрмәтләп көртмәле ләвешдә утыртмаганнар. Шундый үпкәләшү булган. Үпкәләшү. Менә biz үзебезнең авылда электән дәвачы бабайларыбызны өйрәнеп ятабыз. Менә минем 2 китабым бар, 2 дәвачы бабай турында. Менә алар менә шул үләннәр белән дәвалаганнар. Аларның берсендә асралган Фатима абыстайбыз бар. Ул безнең Карый бабайда үскән, асрау кыз булып, теге агайна кыз булып инде. Менә шул үләннәрне без хәзер үзебез дә киптерергә тырышабыз. Теге акчишкә, булары теге Пәйгамбәр тырнагы. Шафран, зәгъфәран, шафран, менә пәйгамбәр тырнагы тегәне, нагатки, теге исле гөлләр и әрем. Менә шулар белән без үзебез теге өйрәнгән бабайларыбызны, алар инде әллә качан үлгәннәр, менә шуларның өйрәтеп калдырган нәрсә белән дәвалаган, шуларның методикаларын өйрәнәбез. Сөйләгәндә сөйләп йөртергә. Менә хәзер менә шайтып бу алъяпкычны яртыгына алъяпкыч, калган яртысы күкрәген нишле дисәгез, күкрәгендә менә электән нәрсә булган. Бу аның дәвамы, алъяпкычның күкрәгендә дә бөтен хатын-кызның яшерергә тиешле булган бөтен ниләрен инде, теге органнарын яшерә торган урыннар алъяпкыч. Менә бу изү. Буларны зиләпә битәсендә үз кулы белән тиккән. Менә хәзер үзе теге калфак дигәндә, менә бу калфак былай гына киелә дә, әлеге киленгә яулык тотылып торсын өчен. Яулыкны былай итеп бәйләп куябыз. Калфакны күренеп торуы зарури түгел, ул күренмәсә дә ярый. Ул яулыкны матур итеп күрсәтеп торса булды. Ана радионы туктатыгыз. Менә маша итеп, яулыкны матур ябыныр өчен генә ясалган калфак менә бу. Киленгә шулай киедерәбез, менә шулай итеп килен басып тора матур булып. Яулыгы, калфагы, менә шулай күренер-күренмәс кенә. Менә бу безнең яшь киленнәргә багышланган менә шундый бу һаманда саклана, әйтәбез, бу саклана. Язылганнар ярты халык казачи, яртысы шулай татарлар инде, җирле татарлар дип әйтеп булмый, барысы да килгән татарлар каяндыр. Менә бу юбка безнең казачилардан калган бер комартка кебек итеп миннән тектертеп алганным. Шулай күрсәтергә кирәк тарихны дип. Хәзер менә безнең библиотекарь кызыбыз үзе бөтен мероприятияларга менә шулай итеп киенеп чыга, үзе тектереп алган. Менә хәзер һаманда теге сакланамы йола дигәнгә, менә бу бит инде бу йола электән калган татар алъяпкычы. Электән калган. Хәзер мин сезгә элекке вариантын күрсәтәм. Менә бу элекке татар, безнең авылда да инде моны яшь кызлар гына киеп йөргәннәрдер дип уйлыйм инде.
Мен өзім гәрше мындай айлапқышыны кімдір киіп жүргенін көрмесем де, қазір енді ол тіге сахнадан түшкен айлапқыш барыбір mana шул шигуләре, ярты айлапқыш. Шул вакытта тел әзрәк бозылды. Әмма ләкин менә минем үземнең әтием телен ташламада татарча сөйләште. Бездә килгән читтән килгән татарлар да күп, барыбер урындагылар да без татарчаны ныграк, матуррак сөйләшә торган идек. Хәзер ул тиге бөтенләй әзрәк кенә сүрелеңкерәп куйса да, әмма ләкин без татарчаны сөйләргә тиешбез. Мин бөтен җирдә татарча сөйләп йөрим. Бер башкортта бер мероприятиядән куып чыгарганы юк. Минем үземнең телем барбыр өстенлек алып тора. Моны бу нигде не сказать об этом. Урам кие, безнеке. Урам кие, безнеке. Çıkmasın düşman sözleri, çıksın uze bizimki. Çıkmasın düşman sözleri, çıksın uze bizimki. Atlarını da yiyip koysun, kunak kilgen değilsinler. Atlarını da yiyip koysun, kunak kilgen değilsinler. Birge yaşayıp, bir tuğanlar değilsinler. Birge yaşayıp, birge yaşayıp.